барыгызны да бүген тәбрик итәм, котлыйм. Шу үзебезнең күркәм бәйрәмебез белән. Мин бердән рәхмәт әйтәсем килә Булат абыйга. Безнең авылыбызга димин инде, Чыты Башкиргә шундый нур керткән өчен, иман керткән өчен, чынлап та менә ялт итеп китте. Ул кышмы, көзме, ничек кенә алмасын, урамнардан үтүе бигрәк тә күңелле. Менә күп кеше аны күргәндер, игътибар иткәндер. Алланың рәхмәте белән, менә Булат абыйның күп көче салу белән без шундый матурлыкны бүген күрәбез. Мин сезгә телисем килә, һәммәгезгә дә күңел тынычлыгы, дөньяларыбыз тыныч имин булсын, Алла бирсә, изгелек кылып, иманда яшәргә насыйп булсын. Менә дөресен әйткәндә күңелем тулды. Менә монда әллә нәрсә эшли. Булатлыкта дулкынланганым юк иде. Шуңа күрә мине гафу итәрсез шундый киемдә икән, мин теге программа буенча юк, просто сезнең авылдашыгыз булганга күрә генә кереп хәлегезне белеп китим дидем. Барыгызны да бәйрәм белән тәбрик итәм, яратам, хөрмәт итәм. Алла бирсә, менә безнең авылыбыз шулай ялт итеп торсын иде, шундый матур мәчетләребез белән. Рәхмәт. Булат абый, мин бу ниләрне кигәч теге тингә басканнан уңатадыр инде. Концертны ташлап намазга утырам. Амин. Шундый сүзләр кирәк, сөеп юаттырдай, сүнгән күңелләрне назлап уяттырдай. Канат куеп иңгән, бирешмәскә чиргә, шундый җылы сүзләр